Огай. Повесть. Автор Айзрек Гареева Акчура укый. 4-нче кисәк. Баягыдан бирле телефон чыбыгында ялгыз кыш утыра. Үзе күгәрченнән бераз гына зуррак. Кәгре томшыгын аксыл җирән түшенә батырган. Куе соры, кара тимгелләр сибелгән канатларын нык кына җыйган. Канат очы берәр карыш озынлыктагы койрыгына кадәр төшкән. Сәгатьләр буе кымшанмый диярлек, ара-тирә генә муенын бургалап куя. Бераз кияс күренә. Беркемдә эше юк кебек. Әмма бу тышкы бер алдавыч күренеш кенә. Түгәрәк янып торган кара күзләре урамдагы һәр хәрәкәтне күзәтә. Көндезгә учылардан саналган лашыннар нәселен дәвам итүче, дөньяның һәр почмагында очрый торган кыргый, гади турымтай, һәр мизгел уяу. Татар мөхаҗирләре нигез салган Солтания авылын үз итүе юкка түгел. Чөнки тирә-юнен басукырлар уратып алган. Сарык көтүләре йөргән, сыер ат кебек эре мал, күркә, каз-тавык, ише кош-корт асралган җирдә тормыш бара. Тереклекне тартыр дигәндә, кыргыйга азык булырлык тышканнар, кыр йомраннары шактый әләшкән бу тирәгә. Моңа кадәр селкенмидә утырган ялгыз кыргый томшыгын күтәрә төшеп, муенын борды. Авыл башында бераз читтәрәк, икенче бөтен дөнья сугышы вакытында болгар мөхаҗирләре өчен аерым тәбәнәк итеп кенә балчык кирпечтән өйләр салынган иде. Кыргый шул тирәне күзәтте. Сугыш беткәнгә инде 10 елдан артык. Алачыкларга вакытлыча сыенган болгарларның берсе дә авылда торып калмады. Күрәсең, аларга башка җирләргә урнашырга яхшырак шартлар тудырганнар. Бәлки башка сәбәптән китеп бардылар. Соңгы вакытта менә шул ташландык өйләрнең берсенә җан керде төсле. Әлегә кадәр бу тирәгә әллә ни аяк басмаган авыл кешеләре берәм-берәм дә өелешеп тә шул өйне урап китә торган булдылар. Баштарак бик йөрделәр, аннары тукталдылар. Алайда бәрән-сәрән килгәннәре күренә әле. Җанлану күзгә күренеп кимеде, әмма монда бер җан калды. Үзенә үзе гел татарча сөйләшеп, мыгырданып йөргән агайдан беркемгә зыян тимәде. Шулай үз дөньясында гомер итте. Бик дөрес кеше дигән аты чыкты. Берсеннән-берсе кечкенә балалар үстереп яткан бер хатын моңар эпи салып китергән икән дә алмаган. Апа, синең үзеңнең итәң тулы балачага, минем тамак өчен кайгырма, балаларың ач калмасын дип әйтә ди. Авылда аның хакында сугышта бик зур кеше, дәрәҗәле хәрби булган дигән сүзләр дә ишетелде. Булар бик белемле, укыган кеше икәне сизелә, дип килештеләр. Сугыш башында ук яраланып әсирлеккә төшкән, бик каты кыйналган дигән сүзләр таралды. Тагын да әллә нинди хәлләргә тарыган ди. Бер ара шүши икән дигән сүз чыкты. Чынлыкта беркем дә төгәл генә агайның кем икәнлеген белми иде. Хәтта чын исемен дә. Авылныклар исемен белмәгәнгә күрә, аңар баштарак агай дип эндәшәләр иде. Шул исем булып телгә керде. Капка ачылды. Урамга яше 30 тирәсендә ир төп-төз атлап чыкты. Үрә катып туктады. Аннар үзенә үзе русча әмер бирде. Налево! Сулга кырт борылып басты. Яне әмере яңгырады. Шагым марш! Нәкъ гаскәриләрчә. Күкрәген киереп, ияген югары күтәреп, туп-туры алга атлады. Урамның икенче башына барып җиткәч, яне үзенә үзе әмер бирде. Туктады һәм иң кырыйдагы өйгә карап үрә катты. Өйнең урам якка караган кичкенә тәрәзәсеннән улгаеп барган бер бабайның тавышы ишетелде. Агай, килдеңме? Хәзер чыгарам. Күп тә узмады, капка ачылды. Бабай сөйләнә-сөйләнә сөлге капланган куш табагын гаскәригә сузды. Ризык булсын. Кыегны казып бетердеңме әле? Мине генә түгел, беркемне дә ярдәм итәргә кертмисең икән. Югыйсә теге көнне кызган идем. Кем инде ялгыз баш кые казысын? Агай аны әллә ишетте, әллә юк. Табакны кулына тоткан килеш яне гаскәриләрчә кырт борылды. Монда сиңа җиңел генә казыла торган мамык кебек туфрак юк, комлы таш, әле суына барып җиткәнче күпме төшәрсең? Ярдәмгә килгәннәрне кума дим, агай, тыңла мине. Направо, шагым марш. Агай килгән юлы буйлап хәрбиләрчә төп-төз атлап китте. Бабай аны: Айтова, шагым марш. Бөтен сүзең шулмы? Булай итеп йөрсәң, сугыш синнән һич чыкмас, дип яратып кына сүгеп озатты.
Төркиянең тоташ балчык өйләрдән торган, тып-тыныч татар авылы урамы буйлап Совет гаскәрие бара. Урам буйлап тезелгән илләрнең бакчаларында безнең якларга ят йөзе, армуд, инжир агачлары үскән кебек, бу урамга Совет гаскәрие дә шул кадәр чит. Әнә ул үзенә үзе әмер бирә. Үзен үзе туктата, алга җибәрә. Аның гаскәри буйрыгы бик шәп яңгырый, әмма беркемгә аңлашылмый. Тавышын ишетеп алганнар ишек алдыннан тәрәзәдән үрелеп артыннан карап кала һәм ипләп кенә язмышка керсенә. И балакай, кемнәрнең газизедер инде син? Нинди язмышлар сине биргә китереп ташлагандыр? Безнең мөхаҗирлек юлын таптарга ниләр этәрде? Туган җиреңдә якыннарың көтәдер бит. Ул авылдагы беркем белән диярлек сөйләшми. Хатыннар сорауына бөтенләй җавап бирми диярлек. Баштарак әле ни дисәң дә кеше арасында ишрак була иде. Кулыннан бөтен эш килеп тора. Ни кушсаң, шуны җиренә җиткереп үти. Беркемгә зыяны юк. Әлбәттә, аз сөйләшкәне өчен гаепләп утырмадылар. Үз иттеләр. Якын тормый, кешечә аралашмый дип ташланмадылар. Шул юынырга яратмавы белән генә килешмәделәр. Йорт хуҗалары бөтен тыш тырнагы белән каршы килүенә карамастан, кулларын бәйләп сакалын кырды, мунчага алып кирип юды. Чәч сакаллары үсеп пычранып беткәндә куркынычка әйләнә иде. Югач бик ягымлы, килеш-килбәте хәтта сокланырлык яшь ир кыяфәтенә кайтты. Әмма барыр кешеләр җыелып утырган табыннардан качты, артык аралашмады. Берникадәр вакыттан соң авыл башындагы ялгыз торган өйләнең берсенә ияләште. Шәһәргә китеп эшләп кайтты. Авылда бары тик берничә кешедән эпи алды. Шулардан ук өенә урын җир өчен капчыклап салам алып кайтты. Бөтен аралашканы шул, ихтыяҗына күрә. Көннәрдән бер көне агайның ялгыз башына кыю казый башлавы телдән телгә күчеп сөйләнде. Читтән күзәтеп торган кешеләрне гаҗәпкә калдырып, башта кулына 2 тимер чыбык алган икән. Шуларны бүкләп тоткан да ишек алды, бакча буйлап озак кына йөргән. Бу йөри тора, кулында тимер чыбыклар төрле тарафларга борыла икән. Шуннан тимер чыбык башлары бер-берсе белән кавышкан урында тукталган, шунда күрәген кадап куйган. Имештер. Исләре китеп сөйләделәр инде. Берничә көннән күрделәр, шул урында кыю казый башлады. Балчыкка батып беткән яшь ирне кызганып, сәерлекләренә гаҗәпләнеп сөйләделәр. Янына бармадылар түгел, бардылар. Әмма агай аларны ачуланып куды гына. Каты җирне чукып, тирләп пешкән, арыган агай күрәген бер читкә ыргытты. Койма аркылы гына үрелеп, урам тарафына күз ташлап алды. Койма күләгәсен чамалап җиргә утырды. Бөтен тәненнән тир акты. Ябык тәне дер калтырады. Сөякләренә кадәр ишеде. Көрәкләр күтәреп килгәннәр. Бездә өмә ясау гадәте бар диләр. Имештер, казышабыз диләр. Әйе, казышырлар, күмеп китмәкчеләр. Чокыр тулып өелә башлагач, ширгән мәетләр өстенә ак бур сибәрләр. Көндә лагерь янында чокыр казып шуларга мәет ташып хәлдән тоялар. Үзләре дә ярым мәет, хәлсез, ач. Бүген иртәгәме шунда чокырга илтеп ташлаячаклар. Бер гаскәри мәет ташыганда хәлсезләнеп егыла башлады. Янындагысы булышырга теләп терсәгеннән тоткан иде, тегеләрнең җен ачуы чыкты. Шунда бүкән өстенә салып ярдылар гына. Күм-күк булып катты. Аннары өстенә салкын су сиптеләр. Бер мизгелгә аңына килде кебек, әмма озакка түгел катып калды. Лагердагы үлекләр белән бергә аны чокырга ташлаттылар. Теге ачлыктан хәлсезләнеп егылган, аяк астында унаган гаскәри исе әле аңына килеп китеп китә иде. Аяклары белән типкеләп алгач, аны да мәет чокырына илтергә кушып акырдылар. Шуны күтәреп барган 2 әсир бер-берсенә карашып куйды. Үлмәгән түгелме? Шишенгән күз кабагы селкенде кебек. Чыгар-чыкмас тавыш белән әни, әни дип кабатлады. Ыңгырашты. Күтәреп барганнарның берсе агай иде. Ул әни сүзен ишетеп алды, акрынайды. Ничек ташламак кирәк, исән бит. Читтән күзәтеп торган сакчы автоматы белән аның аркасына шундый итеп төртте. Төрттеме? Китереп сукты. Авыртудан умыртка сөяге ярылгандай тоелды. Ул тешен кысып атлады. Яныннан барган башка бер әсир. Үлде ул, үлде. Төне буе әни дип саташты. Миннән ерак ятмый иде. Аның әллә ничә ярасы бар ичендә, үлекләп бетте ул. Син үзең егылма, иптәш, диде. Булайда кытырган эт кебек ябышкан гына торган сакчы аларга яңа акырды. Сөйләшергә ярамый иде. Бабай ярдәм итәргә киткәннәрнең кире борылып кайтып барганнарын күргәч, хатынны ашарга әзерләтте.
Аш бер савыт су күтәреп үзе китте. Җир казу җиңел эш түгел. Карыны ачтыр, тамагы кипкәндер. Ризыктан баш тартмас дип уйлады. Капкасын ачты. Ишек алды уртасында казый башлаган коега күз ташлады. Шул тирәдә көрәк аунап ята. Агай күренми. Ачык ишек яныннан барып эндәште. Агай, эш барамы? Бик эссе. Койма күләгәсендә утырган агайны башта абайламады ул. Ашын кая куярга белми тирә-ягына каранганда күреп алды һәм имәнеп китте. Астафирулла, лән ник дәшмисең син? Агай аны танымады төсле. Шулай акаеп карады. Бабай ни дияргә белми артына чигенде. Алай да үзен тиз кулга алды. Бернигә игътибар итми, кырыс тавыш белән сөйләнде. Ашап алдым, хәл кирип китәр. Җәһәннәм ишенә төшкән кебек карап торма миңа. Нигә ярдәмгә килгәннәрне эшләтмәдең? Бая күрдем, кайтып баралар иде. Әллә алар эшләре беткәнгә сиңа килгән дип уйлыйсыңмы? Көне-төнне тарлауларында яталар. Вакыт табып килгәнгә рәхмәт әйт. Ризыкланы төреп алып килгән сөлгене чирәмгә җәйде. Шунда эпи сынаган аш табагын куйды. Су савытын агайга сузды. Суда китердем, кибеккәнсеңдер. Агай йотлыгып су эчте. Күз алдыннан куркыныч җирәнгеч хәлләр акрынлап югалды. Киеренкелектән каткан тәне язылды кебек. Аңы ачылып китте бераз. Бабай казыла башлаган коены карап килде. Йөзенә соклану, гаҗәпләнү чыкты чыгуын, әмма теле белән күңелендәгесен җыеп салмады. Алай да кырыс тавышы бераз йомшарган иде. Хәтәр генә казыгансың. Булган бу, казы. Тирәнгә төшкәч нишләрсең, күрик. Су чыгармы тиз генә, юкмы? Барыбер ярдәм кирәк булыр әле. Кое казу бик хәвефле эш, сак бул. Кирәге чыгар, менә бау, чиләк тә китердем. 4-нче кисәк тамам.